фестивальдә катнашучыларга кайнар сәламнарыбызны җиткерәбез. Рух, дәрт, моң фестивалендә Башкортстаныбыздан гына түгел, күрше Татарстаннан да катнашучылар булуы безне бик шатландырды. Чарабызга әзерләнүегез, зур игътибар бүлүегез өчен рәхмәт белдерәбез. Бик чагу, бик талантлы ансамбльләрнең чыгышы белән танышып үттек. Һәм инде чыннан да фестивалебезнең исеме җисеменә туры килә икән. Безнең халкыбыз рухлы да, дәртле дә, моңлы да. Мөхтәрәм милләттәшләр, сезнең чыгышларыгызны тыңлаганда, бәяләгәндә, без күңелебезнең бүтән тирәнлеген айкаучы хисләр иермәсенә юлыктык. Сезгә кушылып җырладык, биедек, хәтта йыладык та, су буйларында, урман буйларында, сәхрәләрдә тойдык үзебезне, мөхәббәт дәрьяләрендә йөздек. Интернет челтәрләре аша тыңлаган онлайн тамашачыларга халкыбызның көйләрен, җырларын, биюләрен, уен коралларын йөрәкләренә илтеп җиткердегез. Һәрбер коллектив үзенчәлекле, тарихлы, чагу, матур һәм һәрбер коллективның үз йөзе бар. Милләтебезнең рухын, моңын, дәртен артабанда халкыбызга җиткерү өстендә эшләрсез дигән өметтә калабыз. Сез халкыбызның хәзинәсе. Гармоннар уйнап торса, җырларыбызны, биюләребезне, гореф-гадәтләребезне халкыбызга, киләчәк буыннарга җиткерсәк, милләтебез яшәр.